Башкортостан, Татарстан, салям. Короче, мы продолжаем дальше бороться за независимость. Только bizning независимость даст нам наш язык. Иншаллах, сөйләшәбез үзебезнең телдә. Bütün ЕГЭ, МГЛар, экзаменлар, бөтенесе була башкорт, татар телләрендә, Алла бирсә. Вот, үзебезнең телебезне саклыйк, көрәшик. Урыс кебек biz үзебезне мыскылламыйк. Чөнки урыслар хәзер үтерәләр. Biz аркалы украинларны, шунарга biz каршы любой сугышка, но урысны кырып сыбырып чыгарга тиешбез без. Шунарга biz урыстан котылырга тиешбез.